22-23 һәм 24 октябрь көннәрендә Кореев театры 34 сезонның 2 премьерасын «Сөннәтче бабай» спектаклен тәкъдим итә. Премьера уңаеннан матбугат конференциясе оештырылды. Гаяз Исхакыйдан соң узган бер гасыр эчендә ни дәрәҗәдә үзгәрешләр кичерелгән. Спектакль әнә шул хакта уйланырга чакыра. Спектакльдә хәзерге көндә дә актуаль темалар күтәрелә. Катнаш гаиләләр мәсьәләсе, җәмгыятьтә хатын-кызларның тоткан урыны, җәмгыятьтә хатын-кызларга карата яшәгән стереотиплар ди театрның баш режиссеры Ренат Әюпов. Төп рольләрдә Татарстанның һәм Россиянең халык артисты, Татарстанның Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге лауреаты Әсһәр Шакиров һәм Татарстан Республикасының халык артисты Илфат Камалиев. Безнең әле процесс бара, драматургия туплау процессы хәзерге көнгә кадәр нокта куелып бетмәгән. Нокта куелып бетмәгән, чөнки 5 әсәр, аларны бер-берсе белән бәйләү, Сөннәтче бабай Корбан кылый аркылы ул бик авыр әйбер. Һәм ул артистларга да бик шундый зур теге экзамен